Хәерле көн, милләттәштәр. Бүген барыбыз да башкорт теленнән халыкара диктант язабыз. Әле бөтә дөнья башкортлары корылтайының башкарма комитеты әгъзалары аппарат белгечләре Өфе күп профильле колледжында. Бында шулай ук 9 башкорт ыруының вәкилләре төньяк көнбайыш диалектында диктант язабыз. Әйдәгез, нисегрәк үтәсәк ул кемдәр килгән, был туралы тулырак һөйләшеп үтәйек. Әле без бында берничә минуттан диктант яза башлайбыз һәм минең янымда башкарма комитет әгъзасы Юлдаш Мөхәммәд улы Юсупов. Юлдаш Мөхәммәтович, бүген байрам бит инде, шулай бит, ысын мәгънәһендә байрам. Монда нисегрәк ошо сара үтәсәк, нимә була? Иң беренчедән бездә презентациялар каралган. Алар Шаймуратов ресторанның сборник сыкты. Ентык, оны презентация үткәрәбез. Шуннан һоң китап нәшриятенә сыккан Әсвәнде Әнвәр Әсендияровтан китаптарын презентация үткәрәбез. Авола Мензелинский башкир һәм башкирские села и деревни Башкортостана и сопредельных территорий. Артаман инде без диктант язарбыз. Төньяк көнбайыш диалектында һәм беренче яртынан инде бездән түңәрәк өстәлебез башлана, кайда бездән хайланган ру башлыктары шулай күзләренә фикерләр менә алышырбыз, һөйләшербез, танышырбыз һәм артабан нисек бездән рулар хәрәкәтен үсешергә шул турында һөйләшербез алар белән. Юлдаш Мөхәммәд улы, менә без күрәбез бында төрле футболкалар, бейсболкалар, ята ыру тамгалары менән гербтар менән шулай бит. Менә ырулар хәрәкәте нисегрәк эшләй бүгенге көндә? Бик әүзем эшләй кирәк, чөнки ул күптән көтелгән хәрәкәт дип әйтергә була. Ул беләбез Советында ул 90-нчы еллардан башланып китте бит инде. Беренче юрматылар, табындар, меңдәр башлап киттеләр шул хәрәкәтте. Ләкин әлеге вакытта уже бәлки 10-нчы еллардан башлап көнбайыш башкортлары, ырулары шулай ук хәрәкәткә бик әүзем катнаша башлагандар һәм быелдан башлап Корылтай тарафынан азна һайын дигәндә ниндәйдер ыру үзенең йыйынын үткәрә һәм әлбиттә монда күрәбез бит инде футболкалар, бейсболкалар, ягъни алар нисек үзләрен демонстрация итәләр инде, анда гербтарды хаялап бит инде, шулай ук шул бейсболкаларда гербтарды төшердек. Шуңа күрә мин уйлыйм, бик әүзем был хәрәкәт китеп бара, артабан үсешер дип ышанабыз инде. Әлеге вакытта безнең алдыбызда Һабан туйлар бит инде, яй дип әйтергә була, анда шулай ук безнең зур күләмле ниләр саралар, ырулар катнашасак, табындар үзләренең йыендарын үткәрәсәк, юрматылар, бөрьәндәр һәм башкалар. Зур рәхмәт һеҙгә. Бүгенге сарала ысынлап зур уңыштар теләйбез. Бөтә ҡаҙаныштар. Рәхмәт. Әйҙәгеҙ, хәҙер без шулай уҡ ошо ыру вәкилдәре менән һөйләшеп үтәйек. Бүген әйтеүемсә 9 ыру вәкиле килгән, үҙҙәренең төньяҡ көнбайыш диалектында диктант яҙырға ниәтләйҙәр. Һәм бына Пермь өлкәһенән, Пермь крайынан килгән Рәсил Тимерғәзе улын күрәбеҙ. Һаумыһығыҙ, нисек килеп еттегеҙ? Бик һәйбәт кенә килеп еттек. Диктантты төньяҡ көнбайыш диалектында яҙасаҡһығыҙмы? Әйе, төньяҡ көнбайыш диалектында яҙасаҡбыҙ. Чөнки безне мин үзем туған ерем Асҡын районы. Безне татарча уҡыттылар электән. Шуңа мин менә Ҡоролтайҙа 20 йыл уже член исполкома. Шул эшләй башлаганнан башлап үзебезнең диалектны бер ничектер развивать итеп Башҡортостанда башҡорт теле итеп танылғанын көтөп йөрөдөм күптәннән. Шуңа менә Пермь крайында мин әле соңғы 2 йылда Башҡортостан Республикасының грантын оттым. Шул грант буйынса ғайнәләрнең теле буйынса китаптар чыгардык. Ғайнәләрнең говорында диалект, северо-западный диалектта. Шул направлениены безгә ныҡ развивать итәргә кәрәк. Чөнки халык был направлениены бик көтөп ала. Халыкка без сез үзегезнең туган телегезне онытмагыз, изучать итегез дип
дип. Бүген бында шундай зур янделек, төрле ыру вәкилләре килгән, шулай бит, Рәсил Тимергазил. Моны һезнең якташларыгыз Пермь крае башкортлары үзләренең башкорт икәнлеген таный башладымы? Ошо юнәлештә эш нисек бара? Конечно, без эшләгәч хәзер соңгы елларда үзләренең башкорт икәнлекләрен таный башладылар. Чөнки без анда күп кенә халык белән эшләйбез. Соңгы переписта көтәбез инде, что безнең халыклар, башкортлар үзләрен адашып, икенче милләткә кереп китмәсләр дип әйтәм. Шуннан тагы бер мәгълүмат әйтәсем килә менә минең Олатайның военный билеты 41 елны менә verilgen, bunda aның национальность, менә монда язылган башкир, туган теле башкирский, 41 елда еще язылган безнең диалект башкирский язык дип яздырган менің Олатай. Менә 41 елны. Шуның өчен Бу һезнең картатайыгыз, дедушка булай, шулаймы? Бу минең картатай. Шуңа без үзебезнең башкорт икәнлеген үзенә мин үземнең шәҗәрә буенча да беләм, менә бу документлар буенча да беләм. Шәҗәрә минең 11 буынга кадәр эшләнгән. Шәҗәрә без буенча минең Олатайлар тоже военный сословиедә торганнар, заурядный ясау, походный ясау званиеларында булганнар. Димәк, һәр сак үзләренең башкорт икәнен белгәннәр. Белгәннәр башкорт икәнен. Рәхмәт, Рәсил Тимергазил, һезгә уңыштар теләбез. Диктантны 5-кә языгыз, яраймы? Әзерләнеп килдегезме? Диктантны белмәйм, 5-кә язам микән, математиканы 5-кә эшләрем. Ярай, диктантта һезгә уңыштар, зур рәхмәт. Азамат, менә сак кына төшереп үт. Безнең төрле ыру вәкилләре килгән, уларга менә шундай футболкалар, бейсболкалар бирелә. Һәр бер ырыуның күрүегезсә тамгалары бар, менә гербтары төшерелгән. Ошо гербтарны һәр азна тиерлек үтеп барган башкорт ырыуларының съездарында улар үзләре раслай, үзләре кабул итә. Һәм тагыла бер ыру вәкиле белән һөйләшеп үтәбез. Зифил Заһирулла, һаумыһыз, һез кайдан килдегез? Һәм кайһы ыру башкорты? Мин Яңавыл районынан килдем. Безнең делегация составында шулай Рашитова Альфина Биракяновна һәм Сафин Наркис Тангимович. Без өчәүләп шатланып башкорт теленнән үзебезнең төньяк көнбатыш диалектында диктант язырга килдек. Нисек тулкынланаһыгызмы, әзерләндегезме? Былтыр да язгайныгызмы, шул туралы һөйләп үтегез. Былтыр мин язмаган идем, чөнки әле менә 12 март көнне безнең районда Уран ыруы җыены булып узды. Ул уже икенче тапкыр узды инде. Һәм шул җыенда мине совет составына сайладылар һәм Уран башлыгының ярдәмчесе итеп куйдылар. Шуңа мин беренче тапкыр киләм диктант язырга. Моңа кадәр дә үзебезнең тарих белән, шәҗәрә белән кызыксыну бар иде инде ул 93 еллардан башлап. Һәм менә шушы соңгы вакытларда безне башкорт итеп тану, үзебезнең диалектны, төньяк көнбатыш диалектында сөйләшүне танылу табу безнең өчен зур куаныч. Безнең әткәйләребез аның турында белделәр, аны алар теләделәр, шушы безнең диалектны тануларын инде. Һәм менә ниһаять шушы теләкләр тормышка ашып бара дип әйтер идем мин. Зифил Заһирулла, менә үзегезнең балаларыгыз, ияндәрегез, тугандарыгыз башкорт икәнлеген таныйлармы? Әллә менә яңарак кына башланып тора, әлегә белмәйҙәрме? Ниндәйрәк эш алып барыла ошо юнәлештә? Без үзебезнең башкорт икәнлегебезне беләдерик. Минем туганнарым да белә, балаларга да мин аны аңлатам, оныкларга да шуны сөйләйбез. Аларда да зур кызыксынчанлык уята инде. Һезгә уңыштар теләбез диктантта, әйдәгез, тырышып, сәмләнеп 5-кә генә языгыз, яраймы? Рәхмәт, Зур рәхмәт, байрам менән. Күрүегезсә, безнең диктант язырга теләүселәр инде залга инеп ултырды. Әйдә, Азамат күрһәтеп үтәйек, ниндәйрәк залда языла, был сара кайда бара? Бер нисә минуттан бында Шаймуратов варифтары исемле проект сектарында дөнья күргән китаптың презентацияһы, исем туйы. Бына ошо китапты хәзер бөтәһен әле күрһәтәбез. Бында безнең башкарма комитет әгъзалары,
тарих комиссияһы ағзалары һәм бөтә дөнья башҡорттары ҡоролтайының аппарат белгестәре барыһы ла был залда. Бына күпме беҙҙең төрлө ырыуҙан ҡәрҙәштәребеҙ, милләттәштәребеҙ килгән. Уларҙың барыһын да ҡотлайбыҙ һәм һеҙҙе лә, ҡәҙерле дуҫтар, саҡырабыҙ. Диктант яҙығыҙ, бергә булайыҡ, берҙәм булайыҡ, бергә яҙайыҡ.